إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتد ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اتبعه. Ғаламнарны юктан бар кылып, безне үзенең шексез нигъмәтләрендә, сый-хөрмәтләрендә яшәтүче Раббыбыз Аллаһ Тәгаләгә мең шөкерләребез, хәмд вә сәнәләребез булсын. Җирләргә дә, күкләргә дә Аллаһының рәхмәте булып килгән сөйкле пәйгамбәребезгә күңел түрләребездән чыккан дугаларыбыз Аллаһының сәламе һәм салаваты булсын. Азиз кардәшләрем, һәр кайсыгызны тақвалыкка чакырам. Аллаһының әмерләрен үтәгез, аның тыйганнарыннан тыелыгыз. Аллаһ Тәгалә Куръани Кәримдә әйтте: "Я айюхаллазина аману тақуллаха хаққа туқатих ва ла тамутунна илля ва антум муслимун." Әй иман китергән бәндәләр, Аллаһы Тәгаләгә тиешле дәрәҗәдә тақва булыгыз. Әмерләрен тиешенчә үтәгез. Аллаһының харамнарыннан тиешенчә тыелыгыз. Һәм мөселман булмаган хәлдә үлүдән, Аллаһының хузурына кайтудан сакланыгыз диде. Азиз кардәшләрем, динебездә иң зур гынахларның берсе, әгәр мөселман кешесе үзенең изгелеген Раббым миннән разый булсын дип, Аллаһ ризалыгы өчен кылмый, бәлки мине кешеләр күрсеннәр әле. Кешеләр минем белән соклансыннар әле, мине мактасыннар әле дип, кеше күрсен дип изгелек кылу, бу безнең динебездә рия, показуха дип атала. Әле аның бер туган инесе бар, ар-рия ва сум'a диләр. Кеше күрсен дип һәм кеше ишетсен дип гамәл кылу, бу шайтанның зур мәкерлегедер. Чөнки әллә нинди зур мәшәкатьләр белән кеше изгелеген кылып та ихластан кылмаса, кеше күрсен, кеше зурласын дип кылса, кыямәт көнендә шул изгелекләрен табып шатланасы урында ул изгелекләрен гынахлары арасында табачак һәм зур хәсрәттә һәм үкенештә булачак. Аллаһы Тәгалә Куръани Кәримдә берничә аятта безне шушы зур афәттән, зур авыру бу йөрәк шире, Аллаһы Тәгалә безне кисәтте. Шуларның берсе Бақара сүрәсенең 264-нче аяты. Аллаһы Тәгалә әйтте: "Я айюхаллазина аману", әй иман китергән мөселманнар, "ла тубтилу садақатикум бил манни вал аза". Биргән садақаларыгызны, кешегә кылган изге ярдәмнәрегезне юкка чыгармагыз ди. Нәрсә белән? Миннәт һәм аза белән ди. Миннәт һәм аза нәрсә ул? Кашан син кемгәдер ниндидер ярдәм күрсәтәсең дә, аннарысын шушы ярдәмеңне исенә төшереп, аны интектерәсең. Кемгәдер нәрсәдер бүләк иттең дә, сәгать күргән сайын, каясың теге сәгать? Каясың, ничек йөриме? Әйбәтме, син ашадымы? Күргән сайын теге кешене кызарта, теге кешене азалый. Бер кешегә яхшылык кылды да, күргән сайын шул яхшылыгын исенә төшерә. Шуңа күрә татарларда шундый мәкаль бар. Изгелекне кыл да суга сал, балыклар гына күрсен ди. Балыклар сөйли белмиләр. Аллаһ ризалыгы өчен кылдың икән ихластан, күргән сайын кирәкми исенә төшерергә. Берәр ятим гаиләгә, тол хатынга ярдәм иттең дә, атна сайын шалтыратып интектерәсең аларны. Ничексең, минем ярдәмем тидеме сезгә? Шатланасыздыр бит инде, миңа дуга кыласыздыр бит инде дип. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә әйтте: "Миннәт һәм аза белән
юкка чыгармагыз ди садакаларыгызны. Ничек юкка чыгарасыз? Каллази юнфиqu малаху риаан наси ди. Ничек итеп ди? Кеше үзенең садакасын бирә, кеше күрсен дип ди. Кеше күрсен дип садакасын биреп, шушы садакасын юкка чыгарган кеше кебек булмагыз ди. Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Биргән садакаларыгыз, кылган изгелекләрегез юкка чыга ди, әгәр дә кеше күрсен, кеше сине мактасын, кеше сине каядыр язсын, түшеңә орден, медаль таксын, ел хайры яшәсе, благотворитель года дип бирсен, менә шулар кебек юкка чыгармагыз ди Аллаһ Тәгалә Бакара сүрәсенең 264-нче аятында. Хәтта җәмәгать иң зур гыйбадәтләрнең берсе намаз. Аллаһ Тәгалә намаз укучыларга Коръәндә бик күп әҗр-саваплар, җәннәт бакчалары, бәрәкәтле тормышлар вәгъдә итә. Ләкин Коръәннең бер аятында Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Фавайлул лил мусаллин ди. Горе молящимся ди. Горе ди, хәсрәт ди, газап ди намаз укучыларга ди. Әлбәттә намаз укучылар мондый сүзне ишеткәч куркып калырга тиешләр. Ни өчен? Аллаһ Тәгалә намаз өчен күпме савап, Пәйгамбәребез намазның күпме бәрәкәтен сөйләде. Җәннәт бакчаларын вәгъдә итте. Бу аятта нәрсә ди? Горе молящимся ди. Намаз укучыларга хәсрәт булыр ди. Нинди намаз укучылар? Аның дәвамында килә. Аллазина хум ан салатихим сахун ди. Кемнәр намазларына җиңел карыйлар. Укса укый, укымаса укымый. Намазын укыйды, менә совещаниегә туры килде. Ярар, укымыйм инде, совещание важнейрак. Менә уксан укыйды, бүген сәфәргә туры килде. Сәфәрдә мәшәкать, ярар укып тормыйм инде ди. Яки вакытыннан кичектереп укый, илән укый, икенде кергәч, икендене укый, акшам кергәч. Һәм Аллаһ Тәгалә алдагы аятта аллазина хум юраун ди. Кемнәр кеше күрсен дип. Аллаһ ризалыгы өчен түгел, Аллаһ миннән разый булсын дип түгел, кеше мине күрсен, кеше мине изге дип уйласын, мактасын, зурласын дип кылалар. Менә шундый намаз укучыларга хәсрәт булсын дип Аллаһ Тәгалә Мәгун сүрәсендә әйтте. Шулай ук Ниса хатыннар сүрәсенең 142-нче аятында Раббыбыз Аллаһ рия белән, показуха белән изгелек кылу ул это качество лицемеров диде. Бу мунафикларның сыйфаты диде. Иннал мунафиқин юхадигун Аллаһ ва хуа хадигухум ди. Мунафиклар ди, ике йөзле бәндәләр ди. Ниндидер изгелек кылып Аллаһ Тәгаләне алдамакчы булалар ди. Чөнки мунафиq аның ичендә күфрлек. Ул тышында дин күрсәтә, чөнки так выгодно, так модно. Ләкин Аллаһ ди, аларның үзләрен алдый ди. Аллаһ аларны алдый, алар Аллаһны алдамыйлар ди. Ва иза каму иля салати каму кусала. Алар мунафиклар ди, намазга бассалар да ялкаулык белән басалар. Опять намазмы инде. Тагын намазмы инде. Аларның чөнки Аллаһ каршына киләселәре килми. Алар намазны сагынмыйлар, Аллаһны сагынмыйлар, гыйбадәтне яратмыйлар. Шуңа күрә әйтәләр бит, мунафиq өчен иң яраткан намаз ул иң кыска намаз. Һәм ул намазда басып тора, утлы тавада басып торган кебек, тизрәк намаз бетсен дип. Шуңа күрә намазга бассалар да ялкаулык белән басалар. Юраун насти, кеше күрсен дип башкаралар ди. Чөнки мин укымасам, бу миңа нәрсә әйтер инде, монсы нәрсә әйтер инде. Әйдә басыйм әле миндә. Аллаһ өчен түгел, Аллаһ күрсен дип түгел, кеше күрсен дип. Вала язкурун Аллаһа илля қалила. Һәм алар Аллаһны бик аз зикр итәләр ди. Ниса сүрәсе 142-нче аят. Һәм менә бу рия җәмәгать. Кеше күрсен, кеше мине зурласын дип гамәлне кылдыру шайтанның иң зур, иң мәкерле, самый хитрый, самый подлый методларының берсе булып тора, ысулларына. Чөнки кеше үзе дә белми кала,
Ничек итеп ул савап эшлим дип гөнаһка чума. Моңа мисал Абу Хурайра, Сахих Муслимда килә. Абу Хурайра радиллаһу анху бу хадисне сөйләгәндә берничә мәртәбә аңын югалткан. Шушы хадиснең эчтәлегеннән куркып, кайгырып һәм борчылып. Һәм ул әйткән: "Сөйкле пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям безгә сөйләде ди. Кыямәт көнендә пәйгамбәребезнең өммәте чыккач, иң беренче алып чыгарлар китерерләр Аллаһ юлында җихадта шаһид киткән кешене ди. Шушы шаһид Аллаһ каршына килеп баскач, Аллаһы Тәгалә аңа үзенең нигъмәтләрен сөйләр ди. Мин сиңа шундый нигъмәт бирдемме? Шундый нигъмәт бирдемме? Шундый нигъмәт бирдемме дип, ул барысын да бирдең дип танып торыр ди. Шуннан соң Аллаһы Тәгалә әйтер ди: "Ә син бу нигъмәтләремә шөкер итеп нәрсә эшләдең? Как ты благодарил меня за это?" дип сорар ди. Шуннан соң ул горурланып әйтер: "Я Раббым, мин синең ризалыгың өчен җихадка киттем. Һәм үземнең гомеремне бирдем, җихад юлында халак булдым, батырларча, ягъни шаһид киттем" дип әйтер ди. Бер караганда кеше үзенең гомерен биргән. Нинди зур юлда, ләкин Аллаһы Тәгалә әйтер ди: "Син алдыйсың" дип. Һәм фәрештәләр дә язып торучылар әйтер ди: "Ул алды" дип. Ничек алды? Аллаһ Тәгалә әйтә: "Син ди, җихадка чыгып киттең минем ризалыгым өчен түгел. Кеше сине мактасын өчен. Кеше сине кара нинди батыр, кара нинди герой дип сөйләсен өчен ди. Шуңа күрә син минем ризалыгым өчен шаһид китмәдең" ди. Аллаһ аның шаһидлеген кабул итмәс кыямәт көнендә. Шуннан соң Аллаһның әмере белән икенче кешене алып чыгырлар ди. Ул кеше гомер буе Коръәнне өйрәнгән, гомер буе исламны өйрәнгән, зур галим булган. Һәм Аллаһ аңа үзенең нигъмәтләрен санар ди. "Мин сиңа шушы нигъмәтне бирдемме? Шушы. Ул бөтенесен бирдең" дип әйтер. Шуннан соң Аллаһ сорар: "Ә син ничек шөкер иттең миңа? Рәхмәтеңне ничек белдердең?" дигәч, ул әйтер ди: "Я Раббым, синең ризалыгың өчен Коръәнеңне өйрәндем, хафиз булдым, башкасы булдым, галим булдым. Гомер буе кешеләргә синең динеңне өйрәттем" дип әйтер ди. Аллаһ әйтер ди: "Ялганчы син. Син алдыйсың." Фәрештәләр әйтерләр ди, гомер буе аны язып барган. Ул алды дип әйтерләр ди. Ни өчен? Чөнки син минем динемне өйрәндең, минем Коръәнемне ятладың, минем ризалыгым өчен түгел. Сине галим буларак зурласыннар өчен. Кара нинди галим, кара нинди остаз, кара күпме гыйлеме бар дип сине мактасыннар, сине зурласыннар өчен син алдың бу гыйлемне дип әйтер ди. Шуннан соң өченче кешене алып чыгырлар ди. Аллаһ бу кешегә зур байлык биргән. Машалла. Аның күп акчасы, күп мөмкинлеге булган. Һәм ул Аллаһ каршына килеп баскач, Аллаһ аңа әйтер: "Сиңа шушы нигъмәтне бирдемме? Сәүдәң бардымы? Кибетең эшләдеме? Малың булдымы? Бөтен әйберең булдымы? Булды, бирдең. Нәрсә эшләдең? Ничек миңа рәхмәт әйттең? Ничек шөкер иттең?" дигәч, ул әйтер ди: "Я Раббым, син биргән байлыгымны гомерем буе тараттым" дип әйтер ди. Мәчеттә салдым, мәдрәсәләр салдым, күпме мохтаҗларга, ятимнәргә, фақирләргә гомер буе садака биргән бу, машалла. Шуннан соң Аллаһ Тәгалә әйтер ди: "Син ялганчы. Ялганчы син. Син алдыйсың, чөнки син минем ризалыгым өчен таратмадың ул малны. Син тараттың сине зурласыннар өчен. Син тараттың сиңа соклансыннар өчен. Сине мактасыннар өчен. Кара нинди юмарт бай бу. Кара нинди меценат, нинди бу благотворитель дип сине язсыннар, бөтен җирдә шисеннәр өчен эшләдең" ди. Фәрештәләр әйтерләр ди: "Әйе, шуның өчен ул малын таратты" ди. Шуннан соң Аллаһ Тәгалә фәрештәләренә әмер бирер ди. Аякларыннан тотып, эчесен дә җәһәннәмгә атыгыз дип әйтер ди. Һәм җәһәннәмнең янып торган уты дөрләп янып китәр өчен беренче эш утын шулар булыр ди.
Менә бу хадисне сөйләгәндә Абу Хурайра берничә мәртәбә аңын югалта. Куркып. Чөнки без беребез дә белмибез. Безнең гамәлләребез кабулмы, юкмы? Рия. Менә шушы сине кеше зурласын, кеше мактасын дигән безнең слабость менә бу безнең. Ул шу кадәр качып кына керә безгә, без сизми дә калабыз. Шайтан безнең гамәлләребезне юкка чыгара. Карагыз. Иң изге эшләрне башкарды бу үч кеше. Беренчесе гомерен калдырды җихад юлында. Ул бит батыр булды җәмәгать. Әгәр дә ул бер трус, бер ялкау, бер булдыксыз булса, чыгып китә алмас иде ул, качып калыр иде. Ләкин ул чыкты. Ул үзенең гомерен бирде. Монда ул көчле булды, ләкин нияте дөрес булмады. Шайтан аны ниятендә алдады. Аңа кирәк иде честь, аңа кирәк иде почет, аңа кирәк иде герой, тегесе бусы. Ипләп кенә алдады, җәһәннәмгә китте. Җибәрде җәһәннәмгә. Следующий. Гомер буе гыйлем алган. Ул бит җәмәгать галим булу җиңел эш түгел. Безнең кайбер кардәшләребез генә шулай уйлыйлар. Эштә эшли алмады, семья төзи алмады. А я поеду, хазрат, в Египет учиться. Мы там думаешь, учиться проще, чем работать. Кайбер кешеләр уйлыйлар, бер нәрсә, бер эштә булдыра алмасаң, галим булып карыйм әле диләр. Җәмәгать, галим була алмый бөтен кеше. Галимнәр алар бигәс. Шын галимнәр алар бигәс. Дөнья беткән саен әле алар тагын да язаячак. Чөнки гыйлем алу энә белән кыю казу дип дөрес әйт. Энә кыюны буравой машина белән казып була, экскаватор белән казып була. А халык нәрсә дигән? Энә белән казып карасын дигән. Гыйлемне бик озак аларга кирәк. Зур галим булыр өчен зур гыйлемнәр кирәк, зур тырышлык, йокламаска, ашамаска кирәк. Дөньяны калдырырга кирәк. Шуннан соң гына сиңа гыйлем бирелә. А бу гыйлемне алган бит. Бу бит тырыш булган. Гомер буе гыйлемен биргән бит, ләкин бер звенода бу не туда повернул. Шайтан моны алдады. Ниятен үзгәртте. Күпме хезмәт юкка чыкты, уйлап карагыз. Күпме тырышлык юкка чыкты. Өченчесе. Ул бит һавадан төшмәгән байлык, ул бит эшләгән. Ул бит тырыш булган. Ул бит мич башында алмапыш авызыма тыш дип йоклап ятмаган. Ул күпме гыйлем алган, күпме сәүдә кылган, акчасын эшләгән. Әлхәмдүлилләх, аннан соң бит ул аны тараткан. Ул бит аны биргән, бөтен кеше бирми бит. Казанда әллә нинди байлар бар. Бүген без утырабыз, мәчетләрне ничек тотарга? Гаҗәпләнәсең. Хәзрәтләрне җыйдык шушы мәчеткә. Казан хәзрәтләрен. Иң күп хәзрәтләрдән нинди сорау? Ничек сез бу мәчетегезне тотмакчы буласыз диләр. Как вы будете это содержать диләр. Субханаллах, без мөселманнар шушы мәчетне тота алмыйбызмы? Безнең Казанда бар шундый егетләребез бер үзе бу мәчетләрне тотала. Бөтен әйберсе белән бергә. Ләкин бөтен кешегә бирмәгән аны Аллаһ Тәгалә. Менә шуңа күрә ул бит биргән. Эшләгән дә, биргән дә. Ләкин бер перекресткта ялгыш киткән. Шайтан аны борган. Ул аны Аллаһ ризалыгы өчен эшләмәгән. Аллаһ ризалыгы өчен таратмаган. Кирип киткән теге ширгә. Кергән заразы, инфекция кергән. Һәм бөтен нәрсәне юкка чыгарган. Кеше күрсен. Кеше зурласын, кеше мактасын дип бөтен әйберсе юкка чыккан. Шуңа күрә җәмәгать менә бу хадис безне нәрсәгә чакыра? Без ихтибарыбызны кая бирергә тиеш? Йөрәгебезнең хәленә. Аллаһ ризалыгы өчен эшлибез без моны. Әллә кемдер зурласын, кемдер мактасын. Нәтиҗә бөтенесе изгелеген кылды. Тегесе җихад кылды, җыгылып калды. Бысы гомер буе галим булды, гыйлемне таратты. Бысы гомер буе садака бирде. Шусы да изгелекне кылды, шусы да җәһәннәмгә китте. Чөнки ниятләр үзгәрде. Менә шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, ихласлыкны саклау. Бу бик зур көрәш. Галимнәребез әйткәннәр, изгелекне кылуга карый, шушы изгелек вакытында ниятеңне саклау авыррак дигәннәр. Намного сложнее во время совершения какого-либо благодеяния, намного сложнее сберечь, защитить, сохранить свое намерение, искренность, чем совершить это дело. Шуңа күрә җәмәгать, йөрәгегезне саклагыз. Аллаһ өчен генә эшләгез. Юкка чыгармагыз гамәлләрегезне. Чөнки кыямәт көнендә кемдер менә шушы уйлады ул хәзер бөтен изгелекләрем мине иҗмакка алып керер дип, бер изгелеген дә тапмаска мөмкин. Алла сакласын, изгелек урынына гынах килергә мөмкин. Һәм бигрәк тә җәмәгать, менә бу рия, показуха бүген безгә бик актуаль чир.
Чөнки бүген бүтін җирдә показуха. Кайбер кешеләр 3 сум акча бирәләр. Ләкин аның кырындагы операторлар, журналистлар, корреспондентлар, наверное, ул аларга 30 сум түлидер. 3 сум бирә, 30 сум түли тегеләргә 300 сум итеп күрсәтегез дип. Һәм алар аны күрсәтәләр. Әле үзе дә шуңа ышананнан куанып йөри. Шуңа күрә бүген пиар, самореклама, бүген нәрсә? Кайбер кешеләр хәйрия эшенә карый, шуңа күбрәк түлиләр. Чөнки шуның белән яшиләр. Бүген синең кулыңда Инстаграмы, башкасы, WhatsApp'ы, контактылар, YouTube'лар, менә булар нәрсә эшләтә? Күп кешеләр үзләренең менә моның кадәр генә, чибен кадәр изгелекләрен фил итеп күрсәтеп, изгелекләрен юкка чыгаралар. Шуңа күрә җәмәгать бер кагыйдә, шушы кагыйдәне исегездә тотыгыз. Пәйгамбәребезнең сахабалары нинди булганнар? Без сезнең белән гынахларыбызны яшергән кебек, менә кемнең гынахасын сөйләп бирис килә. Кем бүген әйтә, мин иртәнге намазны укымадым әле дип, кем мактана? Бер кем дә мактанмый. Кем мактана? Менә мин кичә шундый гайбәт сөйләп утырдым әле дип, бер кем дә мактанмый. Без яшерәбез. Сахабалар, без сезнең белән гынахларыбызны яшергән кебек изгелекләрен яшерә торган булганнар. Алар курыкканнар, рия керер дип. Аллаһ Тәгалә кабул итмәс дип. Шуңа күрә Раббым барыбызга да ихласлык бирсен. Һәрбер эшебезне Аллаһ разый булсын дип кылырга насыйп итсен һәм безне рия ширләреннән, рия афатларыннан имин кылсын.